Бүгін Чолыда оқ халатлы шафқат иелерін хөрмәтләделәр. Энергетик мәдәният сарайында медицина хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәмнәре үтте. Чолыда сәламәтлек саклау тармагында барлыгы 10 меңнән артык кеше хезмәт куя. Аларның 1500-гә якыны табиблар, 5000-гә якыны шафқат туташлары. Кадрлар белән тәэмин ителеш нибары 54%-на тәшкил итә. Һөнәри бәйрәмнәрен дә күпләр эштә билгеләде. Хәтта дәрәҗәле бүлекләргә ия булучылар да тантанага хезмәт урыннарыннан килде. Теманы хәбәрчебез Лейсан Ханова дәвам итә. Никогда не жалею. Сколько будет сил, столько буду работать, приносить людям пользу. Табиб-хирург, онколог, эндоскопия белгече Валерий Кулагин гомерен сәламәтлек саклау тармагына багышлаган кеше. Инде 35 ел икенче хастаханәдә эшли. Һөнәри бәйрәм көнендә дә ул эш урынында. Яманчы авырулары арта, яшәрә ди табиб. Чаллыга заманча онкология үзәге кирәк дип борчыла. Если, конечно, все сконцентрировано в одном месте. Барысы да бер урында булса, әлбәттә яхшы. Әлегә бездә БСМП, икенче больница, онкология диспансеры ярдәм күрсәтә. Ә нур терапиясын үтү өчен Казанга ук барырга туры килә. Бу пациентлар өчен дә, табиблар өчен дә уңайсыз. Валерий Александрович бүген зур бүләккә ия булучылар арасында. Аңа Россиянең сәламәтлек саклау тармагы отличнигы билгесен тапшырдылар. Энергетика гомерен игелекле хезмәткә багышлаган табиблар, медицина хезмәткәрләре җыелды. Без вас, к сожалению, не обойдется никогда ни одна семья. Люди не перестанут делать 3 вещи: рождаться, болеть и умирать. Можно даже не кушать некоторое время, но вот без болезни не обойдешься. И здесь будет медик. И медик должен быть таким, чтобы прежде всего человек поверил: как бы мне тяжело не было, я выздоровлю. Безнең шәһәребез бер вакытта төзелгән һәм бер вакытта картая да башлаган. Шушы программалар кабул итеп, безнең реконструкция эшләре башланып, яңа җиһазлар китереп, эшләү безнең сәламәтлек саклау, шәһәребезнең сәламәтлек саклау системасын флагман нәтиҗәсенә китерде. Тантанада инде 3 ел рәттән иң яхшы балалар табибларын билгелиләр. Дәүләт думасы депутаты Әлфия Кагугина аларга исемле премиялар тапшыра. Конкурска социаль челтәрдә тавыш бирү юлы белән нәтиҗә ясалды. Быел анда Чаллыга президентның торак шартларын яхшырту программасы нигезендә чит төбәкләрдән күчеп килгән 2 табиб Алена Попова һәм Татьяна Волкова җиңеп чыкты. В ходе конкурса народного признания «Лучший детский врач» тысячи челнинцев приняли участие в голосовании. Сотни отзывов были оставлены вам, и я уверена, что они вернутся вам сторицей. Было очень неожиданно, конечно, что столько людей проголосовали за меня, как бы онлайн, что такие отзывы хорошие были. То есть я была удивлена, что за такой короткий промежуток времени столько людей, как бы, столько добрых слов скажут обо мне. Энергетик мәдәният сарайына бүген 600-гә якын игелекле һөнәриясе җыелды. Аларның күбесе бүген янә бәйрәмнән соң төнге сменага чыгачак, операция стелләре артына басачак. Лейсан Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар.